Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр, халкыбызның тормышы һәм яшәешендәге кайбер вакыйгалар белән татарлар тапшыруы. Бүгенге программада. Истанбулда Алтын Урданың 750 еллыгына багышланган семинар. Фәннәр академиясе Россия Федерациясындагы төбәкләрдә төзелгән 4 академияның берсе. Ялутыр шәһәрендә татар мәдәнияте көннәре. Бүгенге көндә безнең шушы мәдәният йортыбызда татар теле, сөйләшү татар теле алынып бара. Данис Зарипов призына хоккей турниры. Хоккей узак заниматься иткән кеше дип әйтегендә, наверное, чуть-чуть авантюрист дип әйтәм инде. Урмайда милләттәшләребез ничек яши? Без яратабыз терлекләрне. Хәзер менә минә калган, менә минем малаем, ул да ярата башлады. Хай ул да киткесе килә мин терлекләрне бәре. Татар қорғауысында татар қызы бәйгесе. Татар биюләре белән кызыксынам, шигәм, ошарга пешерәм. 2019 елда Татарстан ғалимнәре Алтын Урда дәүләтенең құрылуына 750 ел тулу уңайыннан шит илләрдә дә төрле конференция, симпозиумнарда катнашалар. Бу елы Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы һәм Казан Федераль Университеты ғалимнәре Истанбул университетында махсус семинар уздырдылар. Тулырак Илсур Нафихов видео язмасында. Татарстан Білімнер Академиясы һәм Стамбул университеты быйыл үзара уртақ фәнни проектларны тормышка ашыру мақсат белән килешу нәмә имзаладылар. Татарстан Білімнер Академиясы президенты урынбасары филология фәннәре докторы профессор Дания Захидуллина үз чыгышында Білімнер Академиясының ғилми юнәлешләрен ашыклап алды. Татарстан Білімнер Академиясы Россия Федерациясындағы төбәкләрдә төзелгән 4 академияның берсе. Ул Татарстан Республикасы тарафыннан финанслана һәм милли академия, дәүләт академиясе статусында. Казан Федераль Университеты халыкара мөнәсәбәтләр һәм көнчыгышны өйрәнү бүлеге деканы филология фәннәр кандидаты доцент Илмир Хабибуллина Казан университетының белем бирү программаларына һәм күбрәк урта гасыр археология программаларына аерым тукталып калды. Альфред Халиков исемендәге археология институты мөдире, тарих фәннәре докторы профессор Айрат Сиддиков Идел Урал аланында археологик эзләнүләренә һәм фәнни тикшеренүләренең үсешенә аерым рәвештә тукталды. Алтын Урда дәүләтенең шәһәрләре һәм алардан калган тарихи мирасны өйрәнү юлларының әһәмиятле булганын исбат итте. Мы всегда до этого времени старались уделять внимание возможным и тем, которые... Археология института ғилми сәркәтебе тарих фәннәре кандидаты доцент Сергей Бочаров үз чыгышында Алтын Урданың дәвамшысы булган Кырым ханлыгы аланында калган шәһәр төзү культурасына айрым бер чыгыш багышлап тирәнтен аңлатып китте. Казан Федераль Университеты кафедра башлыгы тарих фәннәре докторы профессор Раил Фахрединов татар халкының милли һәм сәяси тарих шиганаклар проблемасына кагылып китте. Фәнни шараның ачылуында Стамбул университеты ректоры тарих фәннәре докторы профессор Махмуд Ак Татарстан галимнәренең фәнни тәҗрибәләренең гомуми төрки халыклар тарихы өчен мөһим бер тикшеренү булачагын әйтеп китте. Әдәбият факультеты деканы профессор Хаяти Дәвәли киләчәктә Татарстан галимнәре белән бергә Стамбул университетында төрки дөньясы археологиясы юнәлешен ачып җибәрергә булган планнарын да ачыклап куйды. Конкурсыбызның önemli бер кысмы ил әдәбият янында археология аланыннан хуҗаларыбыз. Гомумән әйткәндә, татар һәм төрек галимнәренең уртак фәнни эшләренә ике тарафтан да югары бәя бирелде. Төрки дөньясында булдырылган татар-төрек мөнәсәбәтләре ныгып кына калмады, яңа юнәлешләр дә ачырга карар бирелде. Махсус татарлар тапшыруы өчен Илсур Нафиков, Касим Нурдинов, Истанбул шәһәре, Төркия. Ялутыр шәһәрендә яшәүчеләрне эш пышмак, чәк-чәк һәм бауырсаклар белән сыйладылар. Төмән өлкәсенең зур булмаган бу шәһәрендә татар мәдәнияте көннәре узды. Бәйрәмгә килгән кунаклар халкыбызның көн күреше белән таныштылар, иҗат коллективлары чыгышын тыңладылар, милли ризыкларыбыздан авыз иттеләр. Бәйрәмнең максаты төрле милләтләрнең мәдәнияте белән якыннанрак таныштыру. Ялутарның милли йортына узган һәр кемгә Зөһрә Кәжевникова Себер татарлары ничек киез итекләр эшләгәнен сөйли. Себер татарларының көн күреше белән танышу өчен төрле милләт вәкилләре килә, кунаклар күп, ә татар мәдәнияте көннәрендә бигрәк тә.
Милли мәдәният үзәгендә бәйрәм концертын җирле коллективлар ашып җибәрә, халык биюләре, җыр моңнары күптән сәхнәдә генә калды инде. Татар милли мәдәнияте бүлеге узган гасырның 1996 елда оештырыла. Әйе, 23 ел элек мондый шартлар юк иде, дип сөйли аның җитәкчесе. Безнеке татарлар нинди формада, ничек вообще элекке вакыттан үзләренең балаларын тәрбияләгән. Ул краевечерские урокларда туганнан алып 14 яшкә кадәр нинди ниләр бар, йолалар бар, алар барсы да безнең телдә. Татарлар белән кызыксыну юкка түгел, шәһәргә Себер татарлары нигез салган, сүргенгә җибәрелгән декабристлар белән дә билгеле ул. Кашандыр 40 мең җирле халыкның бүген 2.5 гына яши. Ялутор тарихында беренче мәчет моннан 20 ел элек кенә төзелгән. Без инде шу мәчет белән Центр национальной культуры бергә эш алып барабыз. 14 ел буена алып барабыз, Аллага шөкер. Мәчеттә бәйрәмнәр булса, моннан кешеләр Центр национальной культурага йөргән кешеләр килә. Ә без инде татар бәйрәмнәргә йыйылышып мәчеттән киләбез. Шулай ике йөрт эшне алып барабыз. Кешегә килгәле, билетлар кайсы йөрләргә килгәле, тагы уйларыбыз инде шу күбрәк яшьләр белән эшләгәле, яшь гаиләләр белән эшләп. Уртагышның күркәм нәтиҗәсе мәчет каршындагы балалар белән шөгыльләнү. Ул шәһәр думасы һәм татар мәдәнияте бүлеге ярдәме белән уза. Көннең беренче яртысында балалар мәчеттә, аннан татар мәдәният бүлегендә шөгыльләнәләр. Бүгенге көндә безнең шушы мәдәният йортыбызда татар теле сөйләшү татар теле алынып бара. Һәм мин дәресләрне мин үзем алып барам. Бул инде безнең директорыбыз шулай рөхсәте буенча һәм аларның теләге буенча без аны алып барабыз. Түгәрәк 2 ай элек Россия халыклары телләренә карата дәүләт сәясәтен күздә тотып ачылган, анда төрле милләт балалары йөри. Алга таба татар телен үстерик, татар телебез белән һәм үзебезнең динебез белән яшәп барыйк. Идеялар күп, әмма алар мөмкинлекләр белән туры килми. Татар мәдәният бүлегендә бер ставкада 3 кеше эшли. Җитәкче, белгеч һәм гармунчы. Соңгысы Төмәннән атна саен 100 чакрым юл уза. Сандугач халык ансамбле Булат Сүләйманов шигырына язылган Себер гимнын башкара. Концертлары белән Казахстан, Мәскәү һәм Татарстан районнарын йөреп кайткан ансамбль шушы төбәкнең йөзе дисәк ялгыш булмас. Фольклор дигән сүзне үзегез беләсез инде, фольклор. Ул әреке обрядлар нинди булган, абучыларыбыз нинди булган, без аларны алып чыгабыз менә бүген. Бүгенге, например, безнеке нигезен күрдегез, без ялгытыр якларын күрдегез, анда безнеке әлеке татар нәләрендә, вечерларында нинди нәләр уеннар булган, без аларны күрсәтеп үттек. 27 ел эчендә ансамбль берничә буынны алыштырган. Андагы тынгысыз апа абыйларыбыз тугры көрәшчеләр. Алар җир белән бергә төрле мастер-класслар, һөнәрләр күрсәтә, гореф-гадәтләрне торгызалар. 10 елдан артык йөрәем. Бик яратып йөрәем. Зөһрә ул бик шундый тыныч, барбер үзенекен эшләмәйчә куймайды. Без ни өйрәтәбез аңа тың-тың-тың. Рахмәтле белдерәбез. Атсы дусы йөрибез. Мин уже быел яйга 5 ел йөрим. Бөтен күңелемне биреп татар теленә, үземнең телемне. Мин татарча мәктәп бетергән Астанада. Менә Раила белән бер мәктәптә, бер класста укыдык без татарча укып бетердек. И безгә музыкальный работникыбыз Искәндәр абый иде. Ул Казанны чайбат итеп безгә йырлата торган иде. Без йырлый торган иде. Хәзер дә шуның йырларын телевизор аша йырлыйбыз, монда өстейбез. Татар мәдәнияте көнендә кунаклар өчен аларның оста куллары белән әзерләнгән милли ризыклар. Ләйсән Асадырдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Данис Зарипов призына хоккей турниры. Хоккей узак заниматься иткән кеше дип әйтегенде, наверное, чуть-чуть авантюрист дип әйтәм инде. Урмайда милләттәшләребез ничек яши? Без яратабыз тәвлекләрне. Хәзер менә миндә калган, менә минем малаем, ул да ярата башлады. Хай ул да киткесе киләме тәвлекләрне карый. Татар қорғауысында татар қызы бәйгесі. Татар биюләре белән қызықсынам, шигәм, ошарға пішірәм. Уралдағы Баяқ Тамақ ауылында Ақбарс ойыншысы Данис Зарипов призына хоккей турнирі ұзды.
Ярышларда атақшы спортшы өзі болмаса да, турнир жеңушілері үшін Зинатулла Билалдинов һәм Дани Зариповтан клуб символикасы белән аларның тілекләре язылған призлар бар иде. Тулырақ Уралдағы хәбәршілеріміз язмасында. Свердлау өлкәсінің Красноуфим районындағы кішкене ауылға Перм крайының Көнгір шәһәрінен шулай оқ өлкәнің Әшит һәм Шәле ауылларынан яш хоккейшылар жиылды. Ойыншыларының саны 100-ге якын. Бу ашық турнир ватанны саклаушылар күніне бағышланған. Хоккейшылар Татарстанның данлықлы Акбарс клубы бүләкләре өчен ярыштылар. Бу һәвәскәр хоккей төркемінің тренері Рафил Зиядинов тырышлығы белән эшләнде. Килеп сухаты сокланып карап торам. Мындагы бүген иштыру өчен алып барган менә шушы безнең Рафил абыйга, Рафил Зәлетдиновичка. Ул бик аказ мин аның белән бүген беренче тапкыр таныштым һәм таң калдым ул кешегә дөресен генә әйткәндә. Менә шундый кешеләр булганда миңа калса татар халкы яшәячәк, татар авыллары яшәячәк. Узган гасырның 70-нче елларында бөтен ил СССР һәм Канада арасында үткән хоккей ярышын дулкынланып күзәткән. Бәйек тамак малайлары да искәрмә түгел. Бигрәк тә совет спортчылары Владислав Третьяков һәм Валерий Харламов оларда сыклану уяткан. Беренче уеннары бозланган елга киез итек һәм ясалма кәшәкә белән истә калган. Шунда корт елганы арчып, заливайта торган идек, шулай уйный башладык. Хәтта авыл чирәләренә азрак митеп кертик хоккейга и шулай хоккей уйный башладык. Хоккей мен, наверное, төшмәс инде. 80-нче елларда хәрби хезмәттән кайткан 20 яшьлек Рафил Зиятдинов башлангычы белән авылда шын хоккей мәйданчыгы барлыкка килә. Шунда ук 3 команда балалар, яшьләр һәм өлкәннәр өчен. Бу эштә чыккан көчен ул үзе генә беләдер. Совет чорында бәйек тамак алга киткән авыл булган. Ни кызганыч, хәзер башка күренеш. Мәсәлән, 196 укучыга исәпләнгән җирле мәктәптә бүген балалар бакчасы белән бергә нибары 30 бала. Ну, кызганычка каршы авылның Ләни перспективасы хәзер юк. Совхоз бетте. Эш ягынан начар. Кем ничек тамак туйдыра. Шулай гына. Элек безнең бу авылда 3,5 гектар сөрү җирләре була торган иде. 20-ләгән трактор, машина, 15-ләп комбайнер бар иде. Менә мәчет салдык халыкның кеше белән. Яшьләр Себердә эшләгән яшьләр бик күп акча түгеп, бакта да эшләүчеләр инде. Шушы мәчетне аякка бастырдык. Төркем төрле ярышларда җиңеп, Бәйек тамак авылы дәрәҗәсен донын күтәрә. Ә бит хоккей белән шөгыльләнер өчен кирәкле киемгә бер гаиләдән 30-35 мең акча чыга. Спонсорлар булмаса, авырга төшәр иде, ди Рафил Зиятдинов. Гомумән турнирның оештыручылары Акбарс хоккей төркеме белән, хәтта уенчы Дани Зарипов белән элемтәгә чыкканнар. Безнең башта бит инде интерес бер төрле этапны үтәсен, икенче этапка ыргырга, сикереп менергә более престижный соревнования кара. Вот шуңа күрә без төрле нәрсәләр уйлап торабыз шулай итеп. Шулай итеп арта Зариповка үзенә барып чыктык инде. Ну что с вами сделаешь, деп нитеп куйды инде, вот аның сүзләре. Проводите, вакыт булганда килеп тә чыгармын ди инде. Рафил Зиядиновның күп кенә укучылары төрле командаларда уйный, югары уку йортларына кирип, күнекмәләрен дәвам итә. Зур шәһәрләрнең атаклы хоккей клубларында осталыкларын күтәрәләр. Я давно уже катаюсь на коньках. Да, не спорю, хоккей тяжелый спорт, но сила и труд все перетрут. Свердлов өлкәсе Әшет районының хоккей төркеме 2019 елның турнирында 4-нче урын яулый, 3-нче урынга Шәле авылы лайык була. Әбәйек тамак авылының Стерхи хоккей төркеме соңгы ярышта 0-1 исәбе белән Пермь өлкәсенең Көнгір шәһәре уенчыларына җиңелә. Роза Диятуллина, Әлфия Абдышева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Татарлар элек-электен данлы һәм атлы булган. Шөкер бу сифатлар безгә бүген дә хас. Чуашстан Республикасының Урмай авылында яшәүче милләттәшләребез Пахаловлар гаиләсе моңа яхшы үрнәк. Үзләренең кеше фермер хуҗалыгы, үгезләр асрыйлар, тайлар үстерәләр, чәчү җирләре бар. Кыскасы, алар беркемнән берни көтми. Барысы да үз тырышлыклары белән. Гомумән Урмайда һәр милләттәшебез шундый. Ә нәтиҗәсе чәчәк атучы татар авылы. Киләсе видео язманы карыйк. Әлеге авыл еллап түгел, ә көнләп зурая кебек. Чуашстанның иң җитеш салаларының берсе Урмай бу.
төп байлығы кішіләрі. Олардың саны 3000-ден артып кете. Халық өз туған жерінде яшауыны қолай көре. Шығылны өзіне өзі таба. Міне біз қазір Пахаловларының кіші фермерлі қожалығында. Бірнеше елілік түп юнәлішлері мүгізлі іретірлік бола. Өгізлер өстіріп саталар. Сонырақ отлар өршітіп қарау тілегі де туа. Міне әйтіп кетсегіз еді, не үшін нәқ отлар? Отларыны не үшін біз яратамыз. Ешлі үшкен отлар арасында, сонан күрі біз отлар біле сүйленмек үліміз. Ну, бұлтыр, үшінші ел, жерге ойлап тұрдық, қазылық дейіп. Қазылық тұрдырма, үшлемек үліміз біз. Соларын үшлеп, бірсек кені ауырдыны көбейтмек үліміз. Қазір бүгінгісі кені біздің бір 100 гектар, 110 гектар жеріміз бар. И дальнейшем арттырмақ үліміз, мұшу атларын өрсетмек үліміз, көбейтмек үліміз. Техника өзлерінікі әмалар үшін ризыққа келгенде ел сайын көпләп он солы құрып ішен силыс әзірләне. Пахаловлар тойларыны шит түбәклерден қайтаралар. Сатып алғанда ауырлықлары 170 килограмм болса, соңға таба 7-8 ой ішінде аларының ауырлықлары 400-500 килограммға қадар жетеді алар. Сатып алғанда бір атның баясы 30 мың, әтәрбиелеп сатқанда 50-60 мыңға қадар жетеді хужалар. Тұқымлары түрлі, тойлар бары тек ит үшінгіне. Бүгін 40 баш тойлары бар. Бұ Пахаловларының ғойләші, хатыным, улым, келінім, онығым шушында енді бізді елдер әфенді. Ауылда яшау, нәрсе бір ауыл. Яратасыз мұ өзіңіздің ауылығызна? Ғымымен, ойлар келгені бар емі шәкерге шығып кетерге деген? Мен өзің 10 жыл шәкерді тұрдым. Канашта, ғұрт канаш. Ну, мен четірек стынақ бік қаты шамады мене, но қатерге тұрды, өзіміздің туған ұрмайға. Шынан берді мұна 20 жыл бізімді тұрамыз. Ну, біз яратамыз тірліктеріне. Қазір мұна менің қалған, мұна менің малайым, ұлда ярата башлады. Қай ұлда кеткесі келеме тірліктеріне қарай. Мен өзім 10 жылдан берді инвалидністі, мұнда келгет сирімден ұтанмай. Шынан көрі біз мұна мұна тұп ергені 5 жылдан берді. Мен мұнда келем бе ұтамай. Бүгін тойларыны бары ит үшін тұтсалар, келешекте енді рәсми отамалы тотар отларын алып ұршыту тілегі де жоқ түгіл. Бұл уақыт іші дей алар. Шулай ұқсату үшін олға таба ойларында от итінен түрлі тұтырмалар, қозылықлар ясау. От итінің түп пайдасы холестерин жоқ. Тәжірибелері енді бар. Бүгін өзләре туғандары үшін зур болмаған көлемде әзірлейлер. Түп қағидалары қозылық ясау сырлары білен де ортақлаштылар. Біз ясап енді бұларыны еш аттан, бүгінгісі кені бір дүр ешіне қатылы суябыз. Еш ұлық кені маринаватты құябыз. Екінші кені мұшыл тұтырмалар тұтырабыз. Ол тұтырмаларынды примерно 40-45 кенде готов бұла. Әміне бұл тұтырма ішінде нендей дәмләт кішілер салына, әміне рецепті неші біреген? Тұз, песок, бал, бұрыц, чеснок. Әхәзір біз Пахаловлар ғайләсінің түгәрәк үстәлләре артында Хужабикә Гүлфәния апа әзерләгән тәмле сый ниғмәтләр белән авыз итеп утырабыз. Гүлфәния апа, менә үзегез белән дә таныштырып китегез әле. Шушы авыл кызымы сез. Бу авылда тумында үскән, урмай мәктәбен тәмамладым. 8 классны бетер-бетермәс фирмага кердем ишке. Шулай яраттым ишне. Аннан бер ел эшләмдә булай булмый дип киттим Чебоксарга поварга укырга. Кайттым да мына елдар беле школда дружить, со школьницкта мен дружить кендик. Анан Чебоксардан бераз ишлегес, елдар иленде де, ауыл жеріне кайттык, 24 ел була ормай ауылында ишибиз. Тірліклерін яратам. Екі бала, ул хәм қыз үстергенлер, ормай ауылында сақланып қалған ғадат бойынша береді ир бала түп негізді қала. Келін қойнана дұс тату бірге яшилер. Бір ұнық үстірелер. Бүгін Пахаловлар ауылының иғынашылары да. Хәр башланғышта ердәм итерге ұмтылалар. Әбіз өз ширатыбызда оңған, бұлған, тұрыш милеттәшләребізге Кокмар сәуда маркасының иң яхшы ішләнмәләрін бүләк итуібізні дәуам итәбіз. Міне бүгін шушы 3 литрлы ош кәстрюлен біз Пахаловлар ғойләсінде қалдырабыз. Гүлфәния апа, рәхим итіп алығыз, рәхәтләніп қолланығыз. Бик зор рәхмәт сізге, бик зор рәхмәт. Хава тұрышы нинди болуға қарамастан, Кукмары сауыт сабалары сізге яхшы кәйіп бөлек итәшек. Яқынарығыз һәм туғанарығыз үшін рәхәтләніп әзірләгіз. Кукмары – тәмле ризық, оңайлы сауыт саба.
Глия Садыкова, Татарлар, Урмай ауылы, Чуашстан Республикасы. Халық ара қатын-қызлар бәйрәме алдыннан, шибәр туташлар арасыннан татар қызы исеміне лайық болушыны барладылар. Оренбург күлкәсінің татар қарғаласында татар қызы бәйгісінде 4 қыз қатнашты. Тіп ұйыштырушысы жерлі аққалфақ ұйышмасы білен мәдәниет ерті. Туташларға жеңу яулау үшін көп сынауларын ұзарға керек еді. Татар қызы жер биюге ұсталығын, ғилімлі, тапқыр болуын, ашсу әзірләуге қолы ятып тұруында көрсетерге тиеш. Жюри унған болған туташлар арасындан татар қызы есіміне лайық деп кімні белгіледі? Конкурста башқарған өзіншәлікті ижади ішлер хақында Фируза Әбсәләмова. Бәйге башланыр алдыннан қатнашушылар белән таныштық. 2018 жылда педагогика клиентінің хореография бүлгішілігін біт тамамлап, халық бейу ансамбль әрді балаларыны тәрбиелеп, бейірге үйретем. Шегу білен шейта башладым. Бұл біріншіге ішіліп қорадым, меңа бік ұқшады. Қазіргі вақытта рәсім дизайнер ұқуын тамамлап ерім. Хәм ұқудан башқа қоларым білен өзім тірлі әйбілер өсірға үйретем. Міне қазіргі вақытта шегерге де ирендик. Татар биюләре белән кызыксынам, шигәм, ошарга пешерәм. Һәм бүген мин татар кызына әбием белән пешергән лавашны алып килдем. Лаваш кызыл эремчек белән бер-береннән пешерләү. Укудан буш вакытында мин кием тигәм һәм бүген күлмәкне мин үз-үземә тиктем. Тагын әле мин китаплар укырга яратам һәм күренешләр чигәм. Минем мақсатым бар, келешекте татар язушыларының китапларынан өз китапханасын бұлдырырға. Қызлар 5 номинацияда ярыша. Хәр кім жер биюге ұсталығын, ғилімлі тапқыр болуын, ашсу әзірләуге қолы ятып тұруын да көрсетірге тиеш. Ашсу әзірлерге үйренерге ердік Шолковый путь деген ресторанға. Бик ұстайтып тоқмашта кеселер. Бик ұстайтып бірге де үйренділер. Бірінші сон осында шығыш жасайшан Зүлфина Ахметова. Екінші сон осында Исияр Гумирова. Үшінші сон осында Азалина Янбулатова. Дөртінші сон осында Дениза Усманова. Татар қорғалысының ең шебер һәм ең уңған қызы есімін ерту үшін күрәшігі тілек білдірушілер арасында талибалар білән хореографлар еді. Тамашашылар экран аша оларның ғойләләрін көрді, қызларының шығылләрі тұрында да ешітті. Бәйгеде қызлар татар әдәбиетін, тілін, тарихын һәм мәдәниетін білуде де ярышты. Ауыл тарихын тонытуда да сынатмады. Ижади бәйге вақытында қатнашушылар өзләренең ниләргә сәләтле икәнлекләрен күрсәтте. Һәрберсе җырлады, шигыр сөйләде, бийеде. Күмәк бию конкурсантларны тагын да берләштерә. Шул вакытта бездә бер команда хис итүде, дип сөйләде бәйгедә қатнашучылар. Қамыр басу, тықмаш кесу, күп уақытына алған ярыштыры болғандыр. Татар тықмашы нәзік, әм тегізді болырға тиеш. Тамашайша қызларының үшін залдан видео аша көзетті. Конкурсының тіп мақсаты татар қатын қызының ғойле ұшағын сақлауды. Балар тәрбиелеуді рухи ақлақи шенлігі аша башқарған ролін сәхнеден көрсету. Бәйгінің ең қызық үлеші Унған Хожабека конкурсы болды. Қызлар иләрінен милли ризықлар әзірләп алып келген. Зүлфина – ит бәліші, Илсияр – қобақ бәліші, Азалина – шәк-шәк. Лениза – қызыл үрімшектен лаваш әзірләген. Сәхне де бұш тұрмады. Тамашашыларға талантларын жерлі хавасқарлар көрсәтті. Халқымның көңілі бізәкләр бәйгісінде қызлар құлиялық шекті. Бәйгедә қатнашушыларының яшьләре 18-дән алып 20-гә кадәр. Иҗат кешеләренең сәләте шиксез. Күп кырлы талант ияләре бию турында ишетеп кенә белми. Кызларның күпчелеге сәхнәгә беренче адымнарын эре бию төркемендә ясый. Жюри
ағзаларына қызлар орасынан ең-еңдәні сойлау женіл болмады. Шылайда 4 чебарден бірсі женуші боларға тейір. Түрлі номинацияларда женушілер белгілі болды. Ең оңған қыз Зілфина Ахматова, ең зерек қыз Ильсияр Ғымарова, ең сәләтлі қыз Азалина Янбулатова, ең жетес қыз деп Лениза Усманова танылды. Һәр бер кызга кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Татар кызы исеменә Азалина Янбулатова лайык булды. Җиңүче үз кешен 20 мартта Татар кызы 2019 өлкә бәйгесендә сыный ала. Шулай ук бу бәйгегә Лениза Усманова да чакырып алды. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсаламова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, бүген сезгә җиткерәсе яңалыкларыбыз менә шулар иде. Һәр вакыт аралашып яшик. Сау булыгыз. Татарстан Яңа ғасыр каналының барлык гүзәл зат тамашачыларын ихлас күңелдән язның беренче нурлы бәйрәме 8 март белән тәбриклибез. Күренекле галимебез Риза Казый Фәхретдин язып калдырган: «Гаиләнең үзәге һәм жаны бәхетле ана һәм хатын-кыздыр». Димәк, милләтне яшәтүдә дә сезнең вазифагыз бик игелекле, бик олы һәм бик җаваплы. Үзебезнең хезмәттәшләребез, гүзәл ханым һәм туташларны да әлеге бәйрәм белән чын күңелдән тәбриклибез. Килер көннәрегез аяз, ил көннәрегез тыныч, туартаңнар якты булсын. Һәр иртәне саулыкта каршылагыз. Язы булса, язы мең ямьле яз. Көзе булса, көзе алтын көз. Ирен шите белән елмайса да, нурлы ала җирне хатын-кыз. Бәйрәм мөбарәк булсын.